Шимбә иртәсендә Булат чәчәкләр арасында. Бер ягында Сөмбел чәчәге булса, икенче ягында Лилия. Татар җыры 2016 фестивале номинантлары җырчылар Сөмбел Билалова һәм Лилия Хайруллина тәмле көрәштә көч сынашачак. Кызыклы рецептлар, күңелле әңгәмә Шимбә көндезге сәгать 11-дә ТМТV каналында тәмле көрәш тапшыруында. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.